Озынлығын кімнәр үлшәгән? Әлі генә янымда идең син, язмыш мәллә безне үрдәгән. Синең белән үткән һәр минутны Қадірләп саклармын, мин саклармын. Тик күңелемдә калды бер үкенеч. Яратамын дип кенә әйтә алмадым. Әйтер сүзләр бик күп иде кебек, ай күрде дә кояш ник алды. Кайтыр юлларыңа карап сине, көтә күзләрем талды. Тик күңелемдә калды бер үкенеч. Яратамын дип кенә әйтә алмадым. Шашып яратуым, син дип яшәвемне беләсең. Тик шулай да күзләреңә карап, яратам дип килә әйтәсең. Тик күңелемдә калды бер үкенеч. Яратамын дип кенә әйтә алмадым. Тик күңелемдә калды бер үкенеч. Яратамын дип кенә әйтә алмадым. Яратамын дип кенә